Başka temaga. Suylары бар, теләкләре юк. Milli Aşlar Günləri бәйгесе тәмамланды. Шәһәребездә 22 җәмәгать туклану ноктасы исәпләнсә дә, бәйгедә шуларның нибары 5-сенең катнашуы бу күркәм чараны тулы масштабта үткәрү мөмкинлеге бирмәде. Аларда да көндәлек менюда тәмле ризыклар бар, нурлатлылар да яратып йөри. Ә менә нигәдер бәйгедә катнашырга теләк белдермәделәр. Нурлат кафесі бәйләүче комиссия караган соңгы җәмәгать туклану ноктасы булды. Кунакханә комплексына кергән кафе үз маркасын төшерми, бәйгегә дә җентекләп әзерләнгәннәр. Татар кухнясын гына түгел, татар мохитында тәкъдим итте алар. Бүген әзерләдек тутырган тавык, тутырма, бәлеш, татлы бәлеш, каз каклаган, гибәдия, эспешмак, перемеч, вак бәлеш, кайнаткан шикер, кыстырганнар. Заказ иткәндә весь әзерләп бирәбез. 29 ел пешекче булып эшләүче Надежда татар милли табынын хәстәрләүдә бөтен нечкәлекләргә төшенгән. Килгән кунакларны нинди тәм-тым, кайсы сый-нигъмәт белән җәлеп итәргә икәнен яхшы белә. Башка җәмәгать туклану нокталары эчендә бу бәйге эшләрендә бер этәргеч булыр иде. Үз кухняңа бушлай реклама бирү белән бер бит бу. Әмма башка кафе, ресторан һәм ашханәләр моннан файдаланырга ашыкмады. Һәрберсе үзенә күрә үзенчәлек итеп әзерләгән, тырышкан һәм төрле формада инде үзенең әзерлеген күрсәтте. Бу конкурслар киләчәктә дәвам итсен, һәм инде предприятиеләрнең калган предприятиеләрнең дә катнашуын теләп калдырыйк. Бөтенесен күрергә телибез без бу конкурста. Һәм үзебезнең район халкыбызда җәлеп итәрләр. Соңгы елларда шәһәребездә җәмәгать туклану нокталары артып китте. Хәзер балалар белән барыр өчен кафелар да бар. Әмма сораштырулар күрсәткәнчә, нурлатлылар алар турында белеп бетерми. Мен обычно кафеларга җөрмим. Конечно, можно итальянскую там какую-нибудь кухню или еще что-нибудь такое. Хорошо было бы, если вот еще кафе бы было открыли бы. Маловато. Бәйге тәмам. Бәяләүче комиссия аның нәтиҗәләре буенча иң тәмле, иң яхшы хезмәт күрсәтүче җәмәгать туклану ноктасын билгели. Һәм киләсе елда бу исемгә лаек булырга теләүчеләрнең күбрәк булуына өмет итә.